Эфирда Татарстанның көнья-көн чыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Зәйдә яшәүче Иратка 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Шәһәр судында наркотиклар турындагы эш каралды. Хөкем ителүчегә нинди карар чыгардылар? Махсус операциядә батырларча хәлак булган Россия героеның туган йортын торгыздылар. Ремонтка акча республика бюджетыннан бүлеп бирелде. Эшләр Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча үткәрелде. Мәңгелек ут һәм мәңгелек хәтер Әлмәттә билгесе солдат көнен билгеләп үттеләр. 2000 сумлык доза өчен 3 ел төрмә, зәйлегән наркотикларны саклаган өчен шул кадәр җәза яный. Җинаяти мәсьәләне Әлмәт шәһәр судында карадылар. Узган елның көзендә Иратнефть каласына закладка алырга килә, тик хукук саклаучылар белән очраша. Утырышта безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Хөкем ителүчедә 0,43 грамм N-метилэфедрон тапканнар. Зур күләмле наркотикны ул үзе өчен саклаган булып чыкты. Судта гаепләнүче һәм аның яклаучы эшне аерым тәртиптә карауны сорады. Заявляет такой ходатайство? Добровольно заявляли? Никто не принуждал? Нет. На тот момент защитником консультировались? Да. Андый очракта хөкем ителүчене аклау мөмкин түгел, ләкин шул ук вакытта аңа иң катгый җәза бирелмәячәк. Дәүләт гаепләүчесе каршы чыкты. Шуңа күрә процесста катнашучылар якларның утырышны гомуми тәртиптә уздыруга әзер булу-булмавын ачыкладылар. Нәтиҗәдә эш гомуми тәртиптә карала. Димә гаепләнүченең сыйфатламасын гына түгел, эшнең барлык материалларын да карарга туры киләчәк. Зарплата какая у вас? 70-80 зависит от времени. Ират дозага 2000 сум акча тоткан, тагын 1000 сум Зәй шәһәреннән Техновка авылына кадәр барып җитү өчен киткән. Тагын 1000-ен кире юлга тотар иде. Тик дәүләт наркоконтроль хезмәткәрләре белән очрашу планнарны бераз үзгәртергә мәҗбүр итә. Җинаять кодексының 228 маддәсе күз уңында тоткан штраф күләмен исәпкә алсаң, ярты граммнан кимрәк наркотик гаепләнүчегә 43 000 сумга төшергә мөмкин иде. Гаепләнүченең гамәлләре зур булмаган авырлыктагы җинаятләр исемлегенә керә. Шуның өчен эле хөкем ителмәгән Иратка төрмә янамый. Эшнең барлык мәсьәләләрен исәпкә алып, суд аңа 120 сәгать мәҗбүри эш билгеләгән. 2022 елның 11 аенда Әлмәт шәһәр судында 535 җинаять эше килгән. Шуларның 81-е җинаять кодексының 228 маддәсе буенча каралган. 2023 елның 1 мартыннан янгын хәбәрчеләре күп балалы гаиләләрнең фатирлары һәм йортларында урнаштырыла башлаячак. Бу хакта МЧС баш идарәсенең күзәтчелек эшчәнлеге идарәсе башлыгы урынбасары Максим Трущин хәбәр итте. Аның сүзләренчә, янгыннар саны нәкъ менә солкыннар башлангач арта. 2021 елда 935 корылмада янгын чыккан, анда 5 кешенең гомере өзелгән. Көзге-кышкы чорларда янгыннарның төп сәбәпләре булып, ут белән саксыз эш итү һәм электр җиһазлары мичләрне куллану кагыйдәләрен бузу утыра. Белгечләр янгын хәбәрчеләрен урнаштыруны фаҗига булдырмауның иң нәтиҗәле ысулы дип саныйлар. Статистика буенча янгыннарның күбесе төннәрен, кеше йоклаган вакытка туры килә. Җайланмайса, янгын турында вакытында белеп алырга һәм шул рәвешле хуҗаның гомерен саклап калырга ярдәм итә. 2021 елда республикада 300 меңнән артык янгын хәбәрчесе урнаштырылган. Нигездә профилактик чарам өлкән яшьтәге ялгыз гражданнарга, пенсионерларга, Бөек Ватан сугышы ветераннарына, күп балалы гаиләләргә кагыла. Быел Татарстанларның йортларында 48 мең шундый җайланма барлыкка килгән. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча Россия герое Дамир Исламовның әтисенә йорт торгызырга ярдәм иттеләр. Ремонтка акча республика бюджетыннан бүлеп бирелде. Дамир Исламов махсус операциядә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган иде. Май аенда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россия герое Дамир Исламовның гаиләсе белән очрашты. Ул махсус операциядә батырларча хәлак булган егетнең каберендә булып кайтты. Президент Дамир яшәгән фатирда да булды һәм хәрбинең туганнарына, ата-анасына һәр яклап ярдәм итәргә кирәклеккә күрсәтте. Район җитәкчелеге шунда ук йөкләмәне тормышка ашырырга кереште. Белгечләр торакны тикшергәч, җәен төзекләндерү башланды. Йортны тәртипкә китерү өчен республика бюджетыннан акча бүлеп бирелде. Эшчеләр койманы төзәтте һәм ишек алдындагы түшәлгән ташны алыштырды. Торак бинаның нигезе һәм фасады да яңартылды. Төзүчеләр түбә, тышкы һәм эчке ишекләр, тәрәзәләрне алыштырдылар. Ремонт һәр җирдә, аш-су һәм башка бүлмәләрдә, ваннада һәм коридорда ясалды. Белгечләр канализация, су һәм җылылык белән тәэмин итү, вентиляция, газ үткәргеч системаларын алыштырдылар. Электр үткәргечләрен җайга салдылар. Моннан тыш йорт янындагы участокта төзүчеләр яңа муенча торгызды. Аш-су традицияләрен мәктәп укучылары яңарта. Зәй политехника көллиятендә конкурс узды. 18 яшь пешекче үзләренең сын нигъмәтләрен тәкъдим итте. Ризыкларга жюри әгъзалары нинди бәя бирә, Адилә Борханова белде.
6 мәктәп укучысы Эвелина Маркелова политехник күллият оештырган аш-су әзерләү бәйгесендә катнаша. Пешеренергә осталыгым бар, исәбем конкурста сынатмаска диюл елмаеп. Мин бүген булочка ясыйм, алар төрле формада була. Мин аларны идея пешерәм. Шуңа күрә миңа монда авыр түгел. Конкурс таләпләре буенча алдан әзерләп куелган чүпрәле камырдан төрле формада һәм эшлекле кабартмалар ясарга кирәк. Кулинар традицияләрне саклап дип исемләнгән бәйге уку йортында 2нче тапкыр оештырыла. Шәһәр һәм авыл мәктәпләренең 7-8 сыйныф укучылары чакырылган. Осталыклары һәркемне сөендерә. Ярышның максаты пешеренү осталыгын арттыру, эшкә өйрәнү һәм кулинар традицияләрне саклау. Нәтиҗәләр ясаганда без алар ничек эшлиләр, урыннары чиста булсын дип, һәм анарысында алар үзләре пешергән булочкаларның тышкы кыяфәтләрен, тәмнәрен карыйбыз. Камырдан татлы ризыклар әзерләүне төгәлләгәч, укучылар тест сорауларына да җаваплар бирәчәкләр. Җыелган баллардан чыгып бәйгегә нәтиҗә ясалачак. Конкурс биремнәре берничә юнәлеш буенча бәяләнә. Иң катлаулысы жюрига йөкләнгән, чөнки иң лаеклыларны алар билгеләячәк. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Лениногорскида күпмилләтле мәгариф системасында туган телләрнең үсешен тәкъмин итү мәсьәләсе күтәрелде. Форум Татарстан һәм Башкортстан мәктәпләре мөгаллимнәрен җыйды. Катнашучылар туган телләрне саклау буенча фикер алыштылар, аларны үстерүдә үз киңәшләрен тәкъдим иттеләр. Лениногорск укытучылары туган телләрен саклауда күп алымнар куллана. Балалар театры шундыйларның берсе. Өстәмә белем бирү мөгаллимәсе Замара Шәрәпова җитәкләгән Айсылу түгәрәге 11нче гимназиядә инде берничә еллар дәврендә эшләп килә. Укучылар актерлык осталыгына өйрәнәләр. Татар, рус һәм инглиз телләрендәге куелышларда катнашалар. Татар классиклары әсәрләре һәм халык иҗаты, милли традицияләр, мәдәният белән якыннан танышалар. Укучыларда туган телне өйрәнүдә ничек кызыксыну ятырга форумда шундый мәсьәлә дә күтәрелде. Мөгаллимнәрнең мондай очрашулары инде 4нче тапкыр 11нче гимназиядә үткәрелә. Укытучылар исә үз тәҗрибәләре белән уртаклаша. Ә мәгълүмат чыннан да күп, чөнки гимназия укучылары 2 дәүләт һәм инглиз телендә белем алалар. Татар телен өйрәнергә теләмәгән балалар бу мәктәптә юк. Гомумән районда туган телләрне өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Барлык милләтләр өчен дә тигез мөмкинлекләр тудырырга тырышалар. Мәктәпләрдә рус, татар, хәтта чуаш теле укытучылар да бар. Башка халыкларның мәдәниятен һәм аларның телләре белән факультатив дәресләрдә танышырга мөмкин. 78 мөгаллим, татар, рус, чуаш, мари теле укытучылары форумның төрле мәйданчыкларында эшләүләрен дәвам иттеләр. Татарстан, Башкортстан шәһәрләре һәм районнары вәкилләре туган телләрне үстерүнең киләчәге һәм проблемалары турында сөйләштеләр. Россиядә билгесе солдат көнен билгеләп үттеләр. Бөтен ил буенча ватан өчен сугышкан, ләкин хөрмәт тә, дан да тапмаган геройларны искә алдылар. Әлбәттә, мәңгелек ут янында запастагы офицерлар, патриотик җәмгыятьләр, сугышчан туганлык вәкилләре, мәктәп укучылары һәм студентлар һәлак булганнар алдында баш иде. Исемең синең билгесез, батырлыгың мәңгелек. Бөек ватан сугышы гына да 5 миллион кешенең гомерен үзгән. Һәлак булган һәр 5нче солдат бүгенге көнгә кадәр үк хәбәрсез югалган дип санала. 3 декабрьдә Россиядә билгесез солдат көнен билгеләп үтәләр. Әлбәттә, бу көнне хәтер митингы узды. Яш армиячеләр, кадетлар, запастагы офицерлар, Феникс клубы әгъзалары, ветераннар советы вәкилләре башта мәңгелек ут янына исемсез сугышларны искә алырга килгән. Истәлекле дата 3 декабрь дип очраклы гына сайланмаган. Бу көнне 1966 елда Кремль диварлары янында һәлак булган совет сугышчыларының туганнар каберлегеннән билгесез солдат җәсәде кайтарылып җирләнгән. Запастагы офицер Владимир Зайцев фикеренчә, аның буынына ата-бабалар зур мирас, бөек җиңү китергәннәр. Хәзер исә ирад батырлык турында истәлекләрне балаларына һәм оныкларына тапшырырга тиеш. Офицер, тәрбияче, кадетлар һәм яшь армиячеләр белән шөгыльләнә. Укучылары турында ул горурланып сөйли. Владимир Зайцевның шиге юк, шәкертләрне һәрберсе җиңүче геройлар мирасын лаеклы саклаучы. Билгесез солдат көнендә бөек ватан сугышында һәлак булганнарны искә алмыйлар. 3 декабрь сугышлар һәм хәрби конфликтлар вакытында хәбәрсез югалган барлык сугышчыларны берләштерә. 9нчы сыйныф укучысы Мария мәңгелек ут янына ниндидер бер дулкынлану белән килә. Укучы ата-бабаларыбызга батырлыклары өчен чиксез рәхмәтле. Һәм бары тик мәңгелек хәтер белән генә кыз һәм аның яшьтәшләре солдатларга рәхмәтләрен белдерә ала. Аларның каберләре янына туганнары һәм якыннары килә алмый, ләкин алар мәңгелек ил геройлары һәм алар турында хәтер беркайчан да югалмаска тиеш.
Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең рәсми сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.